Исәнмісіз тұрудан тұр эфирді Татарстан хабарлары студияда Айгүл Бәдірдинова бүгін программада. Қызмет кішісі, құрмет кішісі. Яратмасам ішілемесейім. Бік яратам ішімді. Бүгін Кремльде кімнерге дәулет бүләкләр тапшырдылар. Тантанадан Гүзәл Әлімова. Табиғат турында табиғатта. Қазаның Әмәт урманы паркындағы экоүзәк ашылышынан Айзат Шаймардан. Социальный ипотека бойынша чиратта тұрушылар яңа елға қадар фатырлы болар ма? Еш ел біздің 31 декабрьде болар. Біз қаман квартиры аламайбыз. Еп ұтқабыз, что біз квартирыз қалабыз 17-ші елына деп. Татарстан дәулет тарафында білән шырашуда Нияз Рахман болып қайтты. Яшыл үзәннәр тикшеренергә Қазанға йөрмәячәк. МРТ-ны хәзер үзләрендә дә ясыйлар. Баш мен, умыртқа бағанасын, бауыр, аш қазан бизін, біз аны қарай алабыз. Яңа диагностик үзәгендә Фәйрүзә Мәжитова булды. Бүләк автомобиль, орден, медальләр, мақтау хатлары тырыш, уңған һәм үз һөнәрләренә туғры булғандарны бүген Қазан Кремленә җыйдылар. Дәүләт бүләкләре тапшырырга яңа ел алдыннан бу инде матур традициягә әйләнде. 52 кеше, төрле һөнәр ияләре, ихтирам һәм игътибарга лайык олы шәхесләрне бүген Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Залдагы кунаклар республиканың тотрыклы үсешенә көндәлек хезмәте белән өлеш кертә. Тантанадан Гүзәл Әлимова. Аңа республика президентынан рәхмәт хаты икеләтә күңелле тантана туған күнгә туры килгән. Борис Кузнецовка бүген 92 яш. Республикада исән қалған бердән бер Советлар Союзы герой ол хәзер. Бу исем Днепрны кишкәндә қалған батырлыклары өчен бирелгән була. У него много наград. Даже вот сложными наградами. У него он герой Советского Союза. Но мы сделаем ему приятный подарок. Вот этот автомобиль в день его рождения, вот вместе с вами, мы ему вручим. Дуслык ордена, ватан алдындағы қазанышлары үшін медаль, Россияның һәм Татарстанның мақтаулы исемләре, бүләкләр дә төрле, аңа лайық хезмәт алдынғылары да бик күп өлкәләрдән. Фән эшлеклеләре, табиблар, ауыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре, кем генә булмасын, барсы да дулкынлана. Мәйдан килеп эшләү меңгә рәхәтрәк икән. Тамашачы арасында утырып тору шул хәтле дулкынландыра. Уралда туган 24 елдан бирле Татарстанда яши һәм эшли. Хезмәтен бәяләүләренә ул аеруча шат. Александр Славутскийга бүген республика алдындағы қазанышлары ордены медалін тапшырдылар. У нас сейчас прекрасная заполняемость. Заллар шығырым тулы диярлік. Тамашашылар спектакльләргә йөрей. Татарстанда сәнғәткә иғтибар зур, шунсы бик қуандыра. Әуіл трамвайшы қыз 38 елдан берлі хынәрінә туғырлықлы. Юғы сәт техникум ауқырға кірі алмағашқына, аптырап қына барған едім дейін. Газетадан бір объявление алып, шында кірдім да, и оқыдым да, қазір ішілім да ішілім. Қазір бір қайда да барасы да келмейді. Яратам ішімні. Бүгінгі бүләкләр ул узып барушы елға емғал есапқына берілмей, ғымыр бойы тұрышлық нәтижесі. Аңа лайық болу үшін алны-ялны білмей ішілігенлер. Тәжірибе де бар, енді стаж да 30 елға жетіп келем. Мені бір 15 ел әлік бұл бүләкке тәғдім етіп қарағанлар еді енді. Яшыл өзенде татарша газету ештырғаным үшін, хәм бірінші тапқыр радиода татарша тапшылы алып болғаным үшін. Лекен ол ақытта мен айттылар, сенің әлі стажың 15 ел түгіл дейділер, сұнлықтан енді ол мен ауыл бүләк әлі ләкмей қолды. Хезмәттәшләренә рәхмәтле алар, уртақ тырышлық диләр. Республиканың дөнья күләм танылуында да залда утырған әлеге олуғ шәхесләр өлеше зур. Мөһим уңышлар артында республика именлеге өчен хезмәт иткән кешеләр тора. Благодаря вам Татарстан добился значительного успеха. Нас знают не только в России, но и далеко за его пределами. Кешле алкышлар, истәлеккә фотосурәт һәм алар кабат эш урыннарына ашыга. Бүген Кремльдә 52 кешегә дәүләт бүләкләрен тапшырдылар. Гүзәл Әлимова, Рәмзил Гарипов, Яңа Асыр каналы. Бүгіннен Қазанның Әмәт урманы кеңәйді, аның икінші үлешін аштылар. Халық уңайлығы үшін биредә хәзер экология күзәк эшләй. Балалар монда табигать серләренә һәм экология проблемаларына төшенә ала. Бу быел яңартылған 7 дистә парк, сквер һәм яр буйының берсе. 2 ел элек Татарстан президенты ярдәме белән башланған эш бөтен республиканы кылачлады, ә урыннарда җирле халық яңаша ял итәргә өйрәнә башлады. Тормыш рәвешен үзгәрткән программаның быелгы нәтиҗәләре турында киләсе репортажда. Без менә машина будущего себез. 5-нче сыйныф укучысы Камил хыялдагы киләчәк машинасын кора. Ул экологик яктан чиста һәм иң мөһиме фантастик мөмкинлекләргә ия булачак. Юлдан да йөри ала, һавадан да оча ала. Ясау авыр түгел, ә уйлап чыгара әзмә урак инде. Ничек уйлап чыгарасыз? Без аны
Унибез дефтерлерге схемалар ясыйбез, асын стол схемалардан тезибез. Икенче өстәлдә балалар хыялдагы паркын уйлап утыра. Шундый мөмкинлек хәзер экологик үзәктә бар. Монда 1400 бала шөгыльләнә ала. Экоүзәк Казанның Әмәт урманы паркының уртасында салынган бина кабырчык формасында түбәсе пыяладан, шуңа да югары катта үзеңне табигат кочагында кебек хис итәсең. Ә бүлмәләре зурая да ала. Шуларның берсе лаборатория буларак эшли. Кунага килгән Казан мэрына махсус эксперимент та ясап күрсәттеләр. Иң кызыгы исә 8 яшьтән алып 12 яшьтәге балалар өчен менә шундый 3D виртуаль мультимедиалы уен. Экранда исә Әмәт урманы картасы һәм биредә балалар я хайваннарны, үсемлекләрне яисә ташып калдырылган чүпләрне табарга тиеш. Менә таптык караучысыз калган учак. Шул рәвешле балалар табигать серенә төшенә ала һәм экологиянең әһәмиятен дә аңлый. Экоүзәкне оештыруда дәүләт бер тиен акчасында тотмаган, бу халык акчасына төзелә. Мы это строили благодаря нашим меценатам. Экоүзәкне хәйриячеләр акчасына ясадык. Проектны тормышка ашыруда 3 ширкәт катнашты. Аларга рәхмәт әйтәсем килә. Уңайлы шәһәр мохите тудыру һәм төзекләндерү эшләренә халыкны җәлеп итү Россия президенты тарафыннан куелган төп бурычларның берсе. Татарстан тәҗрибәсе исә федераль программага нигез итеп алынды. Мы должны вместе с вами сделать все необходимое, чтобы уровень благоустройства городов, поселков соответствовал ожиданиям наших граждан. Нужно обновлять и создавать новые парки, скверы, зоны отдыха, пешеходные улицы, площадки для занятий спортом. Правительство должно поддержать те регионы, которые готовы включиться в создание таких современных городских пространств, комфортных и необходимых людям. Татарстан быел гына бу эшкә 3 миллиард сум акча тотты. 2 миллиарды республиканы кая калганы федераль акчалар. 45 районда 68 объект төзекләндерелде һәм төзелде. Аларны тәртипкә кертүдә халык та үзе актив катнаша. Ә җәмәгать урыннары белән халык үз аңы да үзгәрә. Әйтик, 4 ел элек мөслим үзәгендә халык резинг галоштан йөрсә, хәзер туфлидән әбистә үзе Россиянең иң төзек пункты дип табылды. Урысуда исә чисталыкны саклау өчен дружина оештырганнар. Әлегә республика буенча паркларда тәртип булсын өчен шәхси сак хезмәтен җәлеп итәргә исәплиләр. Все работы завершены на всех объектах. Барлык объектларда да эшләр тәмамланган. Хәзер кайбер җитешсезлекләрне төзәтәбез. Уңайлы мохит булдыруга шәхси ширкәтләр дә ярдәм итә. Аккош күлен төзекләндерүгә Таиф компаниялары төркеме 250 миллион сум акча бүлә. Бу төзелеш ягыннан да, биологик яктан да шактый катлаулы проект. Монда яңа ел бәйрәменә яктыртылган чаңгы юллары ачылачак. Казанлылар өчен бу шундый кадерле күл. Архитекторлар тәкъдимнәрен җыю өчен махсус сайт ташачак. У нас есть очень много запросов от горожан относительно Ноксинского спуска. Казанларда Нокс авышлыгы Именлек урманы, Чаллыдагы Ярбуй паркы, Түбәнкамадагы Икапарк, Түбәнкама милли парклар буенча да мөрәҗәгатьләр шактый. Ә шәһәр урманнары белән эшләү тәҗрибәсе юк. Шуңа төрле төбәкләрдән белгечләр белән җыелып, урманнарда ничек эшләргә кирәклеген уйлашырга исәплибез. Шуңа да Татарстан хөкүмәте планлаштырылган финанслардан тыш федераль үзәктән дә өстәмә ярдәмгә өмет итәм. Әлегә киләсе ел планына 57 объект кергән, димәк, яшелләндерү һәм тирә-юнны төзекләндерү дәвам итәчәк. Айза Шаймарданов, Ләйсән Сабирова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Иннополисның икътисади зонасында резидентлар саны арта. Бүген анда килергә теләгән 8 компанияның проектларын тәкъдим иттеләр. Гомум инвестиция күләме 650 миллион сумга якын. Алардан алынган гаризалар хөкүмәт йортында президент катнашында үткән күзәтчелек советы утырышында каралды. Иннополисга кемнәр килергә теләк, киләчәк шәһәр кемнәрне җәлеп итә? Алдагы репортажда. Иннополис – это очень интересное место, и мне очень нравится здесь работать. Ул Италияны Иннополиска алмаштырган идеяларын тормышка ашыру өчен Мануэль Мацарының тору урынында эше дә хәзер Иннополиста. Университетның программалар өчен технологиялар эшләү институты директоры ул. Иннополис студентларын мин элек эшләгән урыннардагы укучылар белән чагыштыра торган түгел, алар бик белемле, акыллы. Бу студентлар белән эшләве бик кызык. Илнең иң яш шәһәре яш кадрларны җәлеп итә. Алар бүген Иннополистагы махсус икътисадый зонага да кирәк. Монда хәзер 60-тан артык резидент эшли. Берничә компания партнер булып тора. Киләчәк шәһәрендә төпләнүчеләр мәгаен тиздән тагын артыр. Бүген хөкүмәт йортында техник эшчәнлекләрен җәелдерергә планлаштырган тагын 8 компания гаризасын карадылар. Проектлар кызыклы. Алар программалар язу һәм төзү белән бәйле. Күзәтчелек советы утырышында барысын да хупладылар. Нәтиҗәдә хәзер Иннополис икътисадый зонасында эшләүче компаниялар саны 70-кә җитәчәк. Цифровая экономика – это не отдельная отрасль.
по сути, это уклад жизни, новая основа для развития системы государственного управления, экономики, бизнеса, социальной сферы. Всего общества. Ил башлығы Владимир Путин да мақсус иқтисады зоналар өсеші бойынша ішінің мәхемлеген хәр уақыт осызықлап тұра. Йоғары технологиялы жетештіру ұрынары болдыру, импортны алмаштыру сеясет өлкәсіндегі нәтижелі шәнлік, цифрлы иқтисадны өстіру барсы да ил башлығының стратегик тәғдимнәрі. Гүзел Әлімова, Яңаға Сыр каналы. Сайлауға студентлар да әзірләне бүгін болашақ түзушілер үшін Қазан дәулет архитектура һәм түзіліш университетінде интерактив лекция өтті. Әдәти болмаған шараны Татарстанның яшьләр хөкүмәте үзәк сайлау комиссиясы белән бірлікте оештыра. Үз тауышыңны тіркәлгән урынға барып түгел, хәзерге вакытта яшәгән жердә дә бирергә мөмкин икәнлеген аңлаттылар. Ләкин моның өчен сайлау комиссиясенә алдан хәбәр итү сорала. Участок яки территория органына күп функцияле үзәк аша мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Бүгін мәдәният әһелләре Владимир Путиннің кандидатурасын президентлыққа шығаруына хуплады. Үз қарарлары хақында инициатив тіркін бүгін Мәскәуде ВДНХ-да узған тарихи парк шарасында хабар итті. Қатнашушылар арасында Зор театр директоры Владимир Урин, Эрмитаж директоры Михаил Петровский, режиссерлар Карен Шахназаров һәм Владимир Хатиненко, композитор Игорь Крутой бар. Барлығы 700-ге якын кеше. Искәртіп өтейік, шарты бойынша сайлауға өз кандидатурасын шығарушылар 500-ден де кем болмаған кішіден тұрған инициатив тіркім жиырға тиеш. 2018 жылғы президент сайлауында қатынашырға 45 кіші тілек білдірді. 25-ші өз кандидатурасын өзі тәқдим етті, 20-сі түрлі партиялардан. Бүгін Татарстан президенті гражданарны шәхсән қабыл итті, Қазанда яшәүчеләр аңа борчыған сұрауларын юллады. Яшел Өзән һәм Әлмәт районнары белән видео элемтә урнаштырылған иде. Бірінші мөрәҗәгать мөмкинлекләре шикле балаларға булышучы Говоруши үзәгеннән. Алар зуррак бина сырый, тагын бер социаль проект ауру балаларны хайваннар һәм үсемлекләр аша дәвалауға кагылышлы. Рөстәм Миңнеханов от спорта комплексын файдалану мөмкинлеген карарга кушты. Яшел Өзән районында яшәүче күп балалы гаиләгә президент яңа автомобиль, 19-нчы гимназия укучысына посткроссинг дип аталған проектын тұрмышқа ашырға вәғде етті. Қыз Татарстан һәм Қазан сүрәтленген почта открыткаларын бүтін дүнияға таратырға хиялана. Татарстанлыларның дәулет тұрақ фондына да ғызыры бар, яңа елда фатырсыз қалуыбыз бар, деп бүгін 20 кіші шунда келді. Бұл шыратқа басуларына 2017 елда 3 ел тулышылар. Халық сөзлеріне қорағанда, қазір 500-ден артық ғойләнің тұрақ мәселесі қыл істінді. Ләкен дәулет тұрақ фондында хафаланырға урын юк диләр. Фатырлар даими рәвештә уйнатыла. Ашқышлар да атна сайын тапшырыла. Ике яқның нәрсә турында килешкәне хақында Нияз Рахман. 20 кішедер. Жоқ, әзірленмедік. Шырашуға Эльвира Саткина һәм башқалар вақытынан алда жиыла дәулет тұрақ фондына сұраулары бір. Фатыр қойшан болашақ. Сотни 200 квартир распределяем, и это будет до конца года продолжаться. Келушілерін дәулет тұрақ фонды орын басары Булат Ғилманов қабыл ете. Қолықны нашулай тынышландыра ол. Шырата тұрышыларының хәр бірсінің ұшырағын ойырым қорилар. Там уже душек не осталось, и как бы я их уже... Но все разыгрались, один из квартир, которые стояли, я их уже удалил. Илша Зарипов, хатыны һәм кызы белән ике бүлмәле фатир көтә ширата 2014 елдан харияңа елны өмет белән каршы алабыз. Быел ярык тоғарак янында калмабызмы дип борчыла. Менә 3 ел безнең 31 декабрьдә була. Без һаман квартира алмыйбыз. И куркабыз, что без квартиры скалабыз 17 елны дип. Аннары да шу 17 елда, аннары башка кешеләр белән, башка приоритетлар белән безгә керешергә туры килә. Быел исә гомум ширата 502 кеше санала, ләкин шуларның 250-шегенә конкурста катнаша. Калганнарга исә я йортның урыны ошамый, я башка сәбәпләр аркасында баш тарталар икән. Татарстан дәүләт торак фонды җитәкчелеге бүген көн саен 200-гә якын фатир уйнатыла. Ел ахырына кадәр 2017 елда аларга тиешле булганнар барсы да фатирлы булачак ди. Бу мәсәкәндә гадәттә 253 кеше семья калды. 17-нче елгы очеркта торучылар, алар поручение талабын хачы буенча барса да быел фатирлар белән будут обеспечены. Вагда ана шундый очрашу барышында гаеп калыкның үзендә булганы да ачыкланды. Мисал өчен, фатир сайлап бирелгән заявкаларны шәхси биттән конкурс уйнатылганнан соң да алып атмаска кирәк. Чөнки фатирларыннан баш тартучылар булырга мөмкин. Һәм бушаган фатир моңарчы утылмаган кешенең яңадан гаризасы карала. Кертелгән суммаларны, балларны һәм өстенлекләрне шулай ук күзәтеп торырга кирәк. 18-нче елда 1700-гә якын семья безнең очеркта тора. Алар өчен без 7-8 квартал төзибез. Бу Казан буенча гына әйтәм. Республикага килгәндә ул 2000-дән артык кеше. Яңа елга кадәр һәр көнне иртәнге 10-да программа яңартыла һәм уйнатылган фатирлар исемлеге барлыкка киләдләр дәүләт торак фондында. Ә бүген килгән халыкны иде 1-нче гыйнварга кадәр тораклы итәргә ышандыралар. Нияз Рахман, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.
Балалар саны азырақ болған сайын Қазаннан ерағырақ ешерге тұры келе. Қазан Башқарма комитетінің көп балалы ғойлелерге жер беру бойынша орнаштырылған тәртібін Конституция суды законға қоршы келе деп тапты. Исізге түшіребіз мәхкәмеге өзірі сазысылығын білдіріп, бірнеше ғойлем ражағат еткен еді. Шынки Башқарма комитет 4 хам алында көбірек баласы болған ғойлелерге үстінлік бері. Үш балалардан шәхірді шитті болған участыкларға ғына үміт ете ала. Республика Конституцион суды Башқарма комитет қорарының жер турындағы кодексқа қоршы келу келмеуін текшірді. Нәтижеде көп балалы 8 ғойлеге бұшылай берілерге тиешілі участыклар Татарстан қануның 8 маддесіне қоршы келгенлігі ошықлана. Башқарма комитет қорарының 2013 елді ауық қабыл еткен болған. Сіз Татарстан хабарлары топшыруының тіп шығарылышын қорайсыз солдағы минуттарда. Жарахатлары алушылар елдан ел көбейе. Количество пациентов ежедневно от 10 до 15 – это тех больных, которые госпитализируются. Республика клиник хастаханасынан Шулпан Қасымова. Яңа ел алдынан законсыз шыршы ұрлаушыларының инди жауаплылыққа тарталар. Сейчас вызовем ГАИ, будем оформлять. Рейттан Руслан Сынгенов. Бүгін Татарстан Дәулет Совет Рәйсі Фәрит Мұхаммедшин граждандар университеті Идел кеңешмәсінде қатнашушылар білен ұшырашты. Ол Әлмәт районында ұзам тыңлаушылар орасында жерлі партия бүлікшелері, жетекшілері, район активистлары, еш лидерлары, езге яқын күші. Бірдем Россия білен 2011 елдан берлі тұрмышқа ұшырылған проектінің мақсаты партиядағы кадрларының саяси һәм юридик бөлімін арттыру. Фәрит Мұхаммедшин шулай ұқ Татарстан Конституциясының 25 жылығы білен бәйлі болған мәселелерге парламентаризм тарихына һәм ауыл халқының саяси һәм ішілікілі активлығына тоқталды. Ұшырашуда президент сайлау турында да сөйләштеләр, 2018 елға тіп бұрышларыны белгіләтілер. Иң заманша техника белән жиһазландырылған медицина үзәкләре аларны бүгілмәш, естай олабуға да ашқанлар, бу ада тізілі Яшыл Үзән халқына бүгін хезмәт күрсәтә башлады. Бұнан соң Яшыл Үзәнлеләр МРТ үтәргә Қазанға килмәйәчәк, хәзер үзләрендә дә Европа стандартларына туры килгән УЗИ аппараты, томографлы диагностик үзәк бар. Аны ашу тантанасында Татарстанның сәламәтлек саклау министры Ғәділ Вафин дә катнашты. Яңа үзәкнең яңа мөмкинлекләрен Фәйрүзә Мәжитова күреп кайтты. Мұнысы Яшыл Үзәнде, Шираттағы филиал бөлмәләрендә иң заманша медицина техникасы. Әйтик, әлеге скрининг аппараты ул гәүдәнең бөтен күзәнәкләрен экранда ашып күрсәтә. Яман шиш ауруларын беренче стадиядә үк ачыкларга ярдәм итә. Скрининг үтәргә нибары 5 минут вакыт җитә дип аңлаталар сәламәтлек саклау министры Ғәділ Вафинга. Әлеге медицина үзәкләрендә кеше бушлай да МРТ үтә ала. Юллама буенча мәҗбүри медицина иминияте программасы нигезендә ел дәвамында 2000 кешегә квота бирелгән. Бу бары Яшыл Үзән районы буенча гына. Хәзер алар Казанга барып йөрми, үзләрендә дә тикшеренә ала. Казан ерак инде, мин үзем Волжский шәһәреннән. Яшыл Үзән безгә якын, хәзер бик уңай. Бушлай МРТ узу өчен айлар буе чират торасы булмый дип вәгъдә итә медицина үзәге җитәкчелеге. Чират юк. Һәрбер кеше язала иртүк, көндез һәм төнне. Әлеге томографны замана медицинасының инжен бер төге диләр. Ул гәүдәнең теләсә кайсы әгъзасын төшереп ала һәм 20 минуттан кеше ишке әгъзаларын менә шушы экранда күрә ала. Әйтик, йөрәк. Без аны төрле яклап күрәбез. Мин аны хәтта кулымда да тотып тора алам. Сәләмәт кеше йөрәге нәкъ шушылай тибә. Настоящий момент именно цифровые голограммы. ЭЖД визуализация бүгінгінде кіші ағзаларында ауырыны табып, аны пациентларының өзлеріне де көрсетерге мүмкінлік бере. Ел сайын Татарстанда 20 мінге яқын кіші МРТ-ны бушылай уза, 47 мінге түлеп. Бұ бүгінгі күнде ауруларыны уақытында табып, дәвалап, кіші ғымырын ұзайтуның ең қолай олыма. Шоғын көрі шошынды диагностик өзәкләрі келешекте да ашырға планнаштырабыз. Шыраттағы диагностик өзәгін май айында Буада ашырға планнаштыралар. Фәрүзә Мәжитова, Андрей Сынтальцев, Яңағасыр каналы. Бәле ояқ астында бұйыл республика хастахалесінің травматология бөлігіне 15 мінгі яқын кіші мүрәжіғат еткен түрлі тән жарақатлар алушылар елдан ел орта дей білгішілер. Сыңғыйларда түрлі емгені олған кішілеріні сәлемәтләндіру үшін яңа технологиялар қолануыла түрнәкләндіру өзәкләрі ашыла. Толырақ Шылпан Қасымова сюжетінде. Рушания Фатиховның иртәсе күңелсез башлана. Йортышлар белән шөгыльләнгәндә йыгылып кулын сындырган. Бәле аяк астында республика клиник хастаханәсенә дә ашыгыш ярдәм машинасы имгәнүчеләрне ташып кына тора. Иң күп килүчеләр хәлакәткә очраган автомобиль йөртүчеләр һәм эшче һөнәрләр белән шөгыльләнүчеләр ди травматология бүлеге җитәкчесе Гамил Гарифуллов. Ә кыш көне пациентларның артуына бызлавык сәбәпче. Количество пациентов пожилого возраста достаточно высоко. Мөрәҗәгать итүчеләр арасында олы кешеләр күбрәк, алар тас,
сүйеклері, аяқ-қоллары сыну проблемалары білен келі. Берге күнге кем дегенде 35 кіші мұражағат еті. Шуларының яртысы хастахана да қолдырылы. Сынғы 2 елда травматология узеклері яңа технологиялар білен жиһазландырылған. Пациентларыны сауықтыруға көп күш хам қызмет тәләп етілі. Россиялардың тұрмыс шартларын яқшырту үшін сәлеметлік үлкесіне иғтибар зор болырға тиеш. Владимир Путин үстінліклі стратегик проектларын өсіру бойынша совет отырышында шундай борыш қойған еді. Успехов всех проектов в сфере здравоохранения значимые, ощутимые результаты, которых люди ждут. Кыши сәлмәтлеген сақлау үшін олдынғы технологиялар Иннополистағы тірнәкләндіру үзәгінде де бар. Мұнда ауыр операция кешірген кішілер мақсус курслар өте. Оларыны яңа олымлар ердемді ояққа бастыралар. Бәләгә торыған һәм ауыр тән жарақатлары алған кешеләрнең гомерен саклап калу өчен һәр минут кадерле. Андыйларны тиз арада хастаханәгә илтү өчен вертолетлар һәр вакыт сафта. Медицина өлкәсендә мондый транспорт күпләрнең гомерен саклап калырга булышты, ди Татарстанның баш травматологы Сергей Кровошапко. Табиб кышкы чорда балаларын да игътибарсыз калдырмаска киңәш итә. Таушып, умартка сөякләрен имгәткән очраклар арткан. Бала аркасы авыртуга зарланса, кичекмәстән табибка күрсәтергә кирәк, ди белгечләр. Шулпан Касымова, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Яңа елға 5 күн қалды. Бұл күндерде һәр кім йортының түрінде шыршы орнаштыра. Урман гүзәлләрен хәзер базарларда сәүдә үзәкләре янында махсус урыннарда сатып алырға мөмкин. Ләкин аны кисәдән акча чыгармыйча гына кошап булса, урманнан законсыз сөздә кисеп кайтучылар да бар. Андыйларны айрыша Арша, Балташ, Кукмара районнарында кыңгыр эш вакытында тоткарлаганнар. Бүген дә дәүләт инспекторлары юлларга чыкты. Лайыш районыннан Руслан Хысендинов. Шыршыға тиешлі документ юқ, әмі машина салонында бәйрәм көркі әлігі ират үшін урманшылар білен шырашу бүгін бүтінләй күтілмәген хәл болып шықты. Сейчас вызовем ГАИ, будем оформлять. Может, вы незаконно срубили, может, не в питомнике взяли. Әлі қаушауы күші болды, ират тиз арада табанын ялтыратты. Закон бізға машина ертушінің шыршыларға документлары юқ иді, хәм ол аны хәзір алып келем деп. Кетіп барды, енді 15 минут күтәбіз, әліге көрінмей. Сонра ғана урман хужалығы қызметкерлері ағашларын мақсус өстіру орынында шыратты. Ол өзінің бұ адымға баруын ғадегіні аңлата. Елкі өйпісіл сутра, документы забыл дома, съездил, привез. Мұндай шырақлар білен дәулет контролі хәм күзәту бөлігі қызметкерлері еш шыраша бұйыл. Законсыз үсті 5 шыршыны кескенлер қарақларын ашықларға юхиди қызметкерлері де ердемге келі алар. Шекілі автомобиллеріні тоқтатып, багажикларын текшіре 20 декабрдан республикада күшейтілген режим кіртілді. Көпшілік шырақта законсыз рәуіште шыршыларын кесіп алу законларыны білмеу арқасында келіп шыға. Шолық уақытта біздің елден ел тіркеліп бара мектеп балалары тарафынан бик көп шундай закон бұзу шырақлары бұла. Шуңа көрі біздің инспекторлар тарафынан мектеплерде лекциялар оқыла. Әйін яқшысы бәйрәм символы мақсус өстірілуші орындардан сатып алырға кеңеші тәбілгішілер. Қазіргі вақытта Татарстанда шунды 53 питомник бар. Бәйеді базар білен шағыштырған да арзанырақ, сайлау мүмкінлігі де зор. Ең қиммет біздің халық тілінде еткенде зәңгәр шыршы, шенешкілі шыршы бұлайынды. Алар ұзағырақ тұраларда, алар ұзағырақ иматуррақ. Күрінәлерді, шыңа көрі аларының бәйесі де зорырақ. Орман хұжалы қызметкерлері мұндай рейтларын яңайлға қадар күн сайын ұздырашақ. Әгер қанун бұзып шыршы кесушілеріне тұтсалар, штрафқа тарталар физик затларға ол 3000-нен 4000 сумға қадар, юридик затларға 300 000 сумға қадар. Лайыш райынан Руслан Хысендинов, Әмир Залюшев, Яңа ғасыр каналы. Әлігі сағатқа шыны мәғлімет қысқа уақытылы рекламадан соң сізді хауа тұрыштыруына мәғлімет күті. Әмін сізімен сау болашам, есен емен ешегіз. Мәскәуінің Никулин циркі тәғдім етә. Карина Артур Багдасаровларының яңа ел программасы. Планета 13. 8-ші ғинуарға қадар Қазанда. Татнефть аренада күтәбіз. Ришат Тохватуллин. Яңа концерт программасы. 7-ші ғинуар Мирный. 8-і Юдина. 9-і Лайыш. 10-ісі Ешілюзен. 11-і Юныс Мәдәниет сарайы. 18-19-і Орша. 22-сі 23-ші Балташ. 24-і 25-ші Соба. 29-і 30-ші ғинуар Кукмара. Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. Эксклюзив шоу программалары белән 9 февраль Түбән Новгородта, 10 февраль Космос залында. 2 концерт, 11 Санкт-Петербургта. В Белке распродажа европейской коллекции. Норка уникального качества из Германии и Греции со скидкой 50%. У вас будет европейская шуба. Белка, Татарстан 7. 21 январь көнне 15 сәгатьтә Пирамида мәдәни күңел ашу үзәгендә татар эстрадасы йолдызлары катнашында Тирҗеләр Мортазинның юбилей концерты булачак. Килегез, күрегез, файдасы күп белегез. Радио тапшыруларын бергә әзерлибез. Сез яраткан җырлар, җәһәт хәбәрләр безне сайлаган өчен тыңлаучыга рәхмәт сүзебез. Болгар радиосы. Без Татарстанда беренче. Александр Пушкин.
Габдулла Тукай, Леонид Агаков, Михаил Петров. Без келешек буынларға нинди мәдәни мирас қалдырабыз? Тілні сақлау ғайледен башлана. Финальная распродажа автомобилей Nissan в Канапе. Выгоднее не будет. Преимущество до 400 тысяч рублей. Регистрация в ГИБДД в подарок. Ваш Nissan ждет вас в Канапе. 17 декабря по 15 января скидка 15% на 15 услуг в городской стоматологии. Качество доступное всем. Новый год – это всегда веселье, праздничное настроение и чудеса. Чудеса, которые мы создаем сами. «Казань-Оргсинтез» поздравляет вас и ваших близких с наступающим Новым годом! Сәлеметсіз, құрметті телевизор қараушылар, эфирді хауа тұрышы шығарылышы. Шәршембі күні хауа шартлары нендей болуы тұрында қысқағына мәғлюметтен сың. Хауа тұрышы шығарылышының ұйғанешесі жиылмалы жиқаз ясаушы Данил Мастер. Данил Мастер республикабызда яшаушыларына яқынлашып келуші яңайыл білен құтлы. Хамшылың айдан тошламалар бөлек еді. Бары тек 9-шы ғынварға қадарды әмебіл паролен әйтсегіз, ош бөлмәсіне 25% тошлама. Данил Мастер, Қазан шәһәрі, Станю Рама, 23-ші үй. Телефон 2-167-166. Индекс погоды мәғлүмәті бойынша күн якын шығышта болытлы һәм қорлы, температура 0 градус. Келесі түнді күшлі қор яуы күтілі, жилі һәм солқын болашақ. Әкіндізгі сағатларда температура шоқты көтерілі, дүния күн шығышта да яуым түшімдер күтілі. Татарстанның дүнияғы, әгірже мензеле-мензеле ескеда хауа шартлары біраз өзгері, орташа температура 0 градус. Пәнжіршәмбі күні жылы һәм дымлы хауа тұрышы күтілі, шолай оқ яуым түшімдер да болашақ. Дүния күн батыш, орша, көкмара, болташта да қор яуы күтілі, 1 градусқа қадар жылы. Күн батыш, Бұлғар, Буаш, Үпірәлді температура орташа плюс 1 градус. Жел күн яқтан орташа тезлікті есе. Татарстанның өзек районары Шистай, Нұрла, Тоқсыбайда күн бұлытлы хэн елім түшімлі болашақ. 1 градусқа қадар жылыта. Қояш хар вақыт бұлытлар артындағына тұрмай, нендегіне хауа тұрышы болса да табиғатыбіздің емін көрі білсе кейді. Шылай оқсыздың иқтибарыңызға тоғын бір файдалы мәғлімет. Иқтибар Қазанда газ автомобиллері Луидор автоузегі ашылды. Газ автомобиллерін әлікігі бәйеден сатып алырға ашығыз. Қазан шәхәрі Ғашы Қорамы 7-ші үйірт. Телефон 202-38-88. ГАЗ «Луидор» открыл новый автосалон. Успейте купить на выгодных условиях. 0% первоначальный взнос. Ваш ГАЗ на Гашика у нас. Автоцентр ГАЗ «Луидор» Казань. Улица Гашика, 7, Сибирский тракт, 59. 202-38-88. Яңа елға нәрсе бөлек итерге білмесізме? Кукмар өсәуде маркасының заман шаха матур ашсу сауыт сабасы хәрбір иде алыштырғысыз бөлек болыр. Кукмары білен өзігізге хам яқынларығызға бәйрем ризықларының ұнытылмаслық тәмін бөлек итерсіз. Яңа елны Кукмары білен қоршылағыз. Кукмара металл сауыт саба заводы Россияда қойып ясалған алюминий сауыт саба жетіштірушілер арасында әйдәп барушы. Ассортиментта 400-ден артық товар бар. Йол һәм туризм үшін изәкле қатламлы сауыт саба һәм ипип шыру формалары. Бош қалабыз Қазанда қор яуашақ. Орташа температура плюс 2 градус. Күн яқын батыштан орташа тезлікті жел. Атмосфера басымы тіркіміш бағанасының 748 мм тәшкілейді. Хауаның шағыштырмашы дымлылығы 91%. Күндізгі сағатлерді магнит дауылы күтілі. Сәлеметтігізін сақлағыз. Шулай ұқсыздың ұқтыбарыңызға тоғын бір файдалы мәғлімет. 12-ші номерлі түзу монтаж идарасы Приволжский тракт комплексінде яшаушыларына яқынлашып келуші яңа ел білен құтлай. Бәхет һәм ғойлә иминлігі тілей. Сіз де Идел ярындағы йыртының бәхетлі фатир иесі болырға ашығыз. Яңа елға яңа фатир білен. Мир вашему дому желает всем жителям Татарстана строительно-монтажное управление 12. Поздравляет с Новым годом и приглашает присоединиться к счастливым новоселам ЖК «Приволжский». В Новый год в новой квартире.